Айга күптән инде 1000 яшь тулган. Ә ай аны үзе оныткан. Кичә саташкан ай кыш дип белеп, төн уздырган күктә толыптан. Ай кебек без озак яшәмәбез. Көчләр сүнәр, куллар талырлар. Картаербыз. Соңгы көрәшләргә яшьләр генә ахыры барырлар. Яшьләр белән без дә барырбыз дип алдыйм болай үзем алдавын. Тик бил авырткан чакка туры килер. Ихтимал шул бара алмавым. Эх, яшьлекнең үтәр алсу таңы. Мин туктатмыйм синең агымны. Үтәр өчен килгәч, каршып тормыйм, җырлап озатам яшьлек чагымны. Әле картлыкның да үз вакытында матурлыгын таба белербез. Октябрятлар безне эштән куса, тавык комиссиясе төзеп, тавыкларның тормышларын рәтләп йөрербез. Тавыклар да 10 ел безнең белән бер аякка басып бардылар. Салам ояларга совет өчен ап-ак йомыркалар салдылар. Ах, җир! Ах, җир! Синең матурлыгың шундый тигез итеп таралган, һәр дуңгызың, һәрбер песи кызың чәчәк кебек матур яралган. Һәр әтәчкә бүркем салып үтәм. Совет саулык бирсен аңарга. Һәрбер эткә үзе тели икән, рөхсәт итәм борыным яларга. Һәрбер сыер мине бозавы итеп, ап-ак сөте белән имезгән. Һәрбер сарык кышкы салкыннарда миңа тунын салып кигезгән. Ә ай? Ә ай ялгыз. Айда бер нәрсә юк. Әтәч тә юк анда, песи дә, катык та юк анда, ипи дә юк. Безнең ише ярлы кешегә. Кем син? Белмим, әллә күптән онытылган бер иске танышыммы? Әллә таныш түгел, болай гына елмаясың үтеп барышлый. Үзең болай матур елмаясың. Ә беләсең, шулай булганда да кирәкми. Елмайдың да менә үзең белән ияртеп китә яздың йөрәкне. Соңгы вакытларда болай да әле әллә нәрсә миндә сизелә. Быел боздырырлар ахыры тәүбәмне дип ышанмыйча йөрим үземә. Ә ник иргә чыкмыйсың син? Менә ник үз кадереңне үзең белмисең? Китап тоткан булып, укыган булып, әллә нәрсә шунда йөрисең. Матур кызлар алар иргә чыга. Барыбер рәтләп укый алмыйлар. Артларыннан йөзләп егет йөри, кайсы кая үзен алдыйлар. Матур кызлар театрга йөри, алар артистларны, шагыйрьләрне күреп беләләр. Тик алама шунысы кызыйларның зачетларын начар бирәләр. Хәзергәчә уку йортларыннан сора менә, кемнәр күбрәк куылып чыкканнар? Матур кызлар. Нигә? Укымыйлар, шаяралар каһәр сукканнар. Кем син? Белмим, әллә күптән онытылган бер иске танышыммы? Әллә мине танып, болай гына елмаясың, үтеп барышлый. Елмаюын елмай, ләкин кара, теге кешең күрә күрмәсен. Шундый бирер, гомерең буе көлеп йөрмәссең. Ак чәчәкләр ява. Дөнья матур. Шундый матур булып тоела. Күге зәңгәр, гүя йолдызлары ак кар булып җиргә коела. Яз янгыны җиргә кабынганчы, Кар астында йоклар урамнар. Төннәр матур булса, төн үтүгә карлар алып килер бураннар. Дөнья матур. Шуның өчен дә бит сүгенә-сүгенә кайтам суыктан. Ә җил мыштым гына эндәшмичә ияреп килә минем артымнан. Белмим нигә, әллә гыйшкы төшкән, кая барсам шунда бара ул. Өйгә кергәндә дә җиргә ятып, чыкканымны көтеп тора ул. Шуның өчен дә мин чыкмый гына тәрәзәдән карыйм урамга. Ак чәчәкләр ява урамда. Дөнья матур. Шундый матур булып тоела. Күге зәңгәр, гүя йолдызлары ак кар булып җиргә коела. Кем ул анда? Кара шәлен ябынган да, гөлдән үреп муенсалар тагынган да, күбәләктәй гөлдән гөлгә күчеп йөри, шаулап торган кырыйсыз киң карурманда. Әминә. Ул туктый, тагын атлый, бөгелеп-бөгелеп гөлләр өзә ул. Тирә-ягы гаднән гөл диңгезе, шул диңгездә уйный, йөзә ул. Тарат, дустым, озын чәчләреңне. Алар тузып төшсен алдыңа, шулай килешә сиңа. Су кызыдай, кил дә хәзер минем алдыма, төпсез күзләреңне айга текәп утыр. Суда шәүләң уйнасын. Узган-барган кешеләр туктап карап, су кызы бу, диеп уйласын. Ах, Әминәм, булмадың ник бер су кызы, иркенлектә уйнап йөрүче. Ник булмадым мин бер урман угылы, синең дустың яшь бер көтүче. Яшь шагыйрьне сөйгән Матильдадай, мин дә чәчләремне таратам. Кил, син ардың. Мин бит сине өзелеп-өзелеп сөям, яратам. Ник димисең шулай? Сорасам да, син бит минем абыем диярсең. Ике кулың белән йөзең каплап, башың түбән табан иярсең. Нигә? Нигә синең шаян күзләр күзләремә болай багалар? Нинди көчләр, сөйлә, нинди көчләр керфек очларыңнан агалар? Кайчак күзләреңнән көчләр алып бөеклеккә табан ашам мин, ә кайчакта башым түбән иям. Әй, Әминәм, синнән качам мин. Син кем, белмим, синең шаян күзләр, белмим, нигә болай багалар? Нинди көчләр? Сөйлә, әй аппагым, керфек очларыңнан агалар. Таң алды. Син кер инде. Тиздән кояш чыгар. Кер, Әминәм. Йокың калмасын. Мин дә шунда, дустым, ялгыз калып, мактый-мактый ак таң алласын, соң мәртәбә алып сорнаемның өзгәләнгән сихри кылларын җәйнең салкын йомшак җилләренә күзләреңне мактап җырларым. Күл янына утырып җырлар язам. Әй, таң җиле, тукта, исмәче! Йоклап яткан таллар тирәкләрнең яфракларын уйнап ишмәче. Туктагыз. Мин җырлыйм. Шул урманда үскән гаҗәеп бер кыз бала. Җирдә генә түгел, күктә, гарешләрдә дә булмагандыр бер генә тиң аңа. Урман биргән аңа матурлыгын, күлләр саф суларын сипкәннәр, гөлләр йоклаганда яшерен генә иелеп-иелеп аны үпкәннәр. Таң җилләре аның Исә-исә озын чәчкәйләрен тараган, Төн ае төннәрдә йокламыйча, Ана булып күктән караган. Карурманның бөтен матурлыгы, Бар хисләре аңа җыелган, Зифа буе булган ак мәрмәрдән, Күзе сихри нурдан коелган. Көннәр үткән шулай, ул зур үскән, Менә бер көн матур ак таңда Кара шәлен ябынып чыгып киткән, Йөрер өчен кара урманда. Очраткан ул шунда, күл янында Абынып йоклап яткан берәүне. Уяткан ул аны. Ул бер юлчы булган. Әй, таң кызы! Сиңа талган юлчың, Таңда искән йомшак җил белән Сәламнәр җибәрә. Иртә белән син килерсең монда, бик беләм. Тик мин булмам, сеңлем. Әй, Әминәм. Соңгы ядкәр итеп күл янына Гөлләр алып киләм бер күләм. Аны сөйгән гөл-чәчәкләр. Ул килгәндә тәгъзим итеп башыгыз иярсез. Сине өзелеп сөйгән юлчы абыең еракларга китте, диярсез.